Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Соңгы вакытларда барыбызның да борчыган бер сорау: туган телебезне саклау, ана телендә белем һәм тәрбия бирү өчен шартлар тудыру, телебезне үстерү, буыннардан буыннарга тапшыру. Шушы билгеләнгән планнарны тормышка ашыру өчен еш кына финанс мөмкинлекләр җитми. Нәкъ менә төрле кызыклы проектларга ярдәм итү өчен грантлар системасы эшли, алар ярдәмендә иң кыю идеялар һәм теләкләр чынга ашырыла. Чираттагы грантлар республикабызның мәктәп һәм балалар бакчаларына юнәлдерелде. Толырак Фәннур Хәсәнов һәм Тахир Хәсәнов видеоязмасында. Казан шәһәре Вахитов һәм Идел буе районнарында мәгариф өлкәсендә актив рәвештә федераль һәм республика программалары эшләп килә. Үткән 2021 ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында Татарстан Республикасы территориясендә яшәүче халыкларның телләрен, гырыф-гадәтләрен, мәдәниятләрен саклауга һәм үстерүгә юнәлдергән проектларны гамәлгә ашыруда муниципаль мәктәпкәчә белем бирү оешмаларына һәм муниципаль гомуми белем бирү оешмаларына ярдәм итү гранты булдырылды һәм шушы грантларны отучы балалар бакчалары һәм мәктәпләре билгеләнде. Шул уңайдан Татарстан телерадиокомпаниясының иҗат төркеме әлеге районнарның җиңүче мәктәпләре һәм балалар бакчаларында булып аралашып кайтты. Казан шәһәренең үзәгендә урнашкан Вахитов һәм Идел буе районнарында бүгенге көндә 68 белем бирү учреждениесе, шуның 49-ы муниципаль белем бирү учреждениесе, 81 балалар бакчасы, 13 өстәмә белем бирү оешмалары эшләп килә. Һәм аларда бүгенге көндә безнең 45 меңгә якын бала укый. Балалар бакчасында 17 меңнән артык балалар тәрбияләнә. Районыбызда туган телне саклау һәм үстерү, аны өйрәнү өчен шартлар тудыру мәгариф системасының өстенлекле эш юнәлеше. Һәм аның әһәмияте елдан-ел арта. Татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы белән бергәлектә Татарстанда яшәүче халыкларның телләрен, гырыф-гадәтләрен, мәдәниятләрен саклауга һәм үстерүгә юнәлтелгән проектларны гамәлгә ашыруда һәм мәктәпкәчә белем бирү оешмаларына ярдәм итү гранты булдырылды. Әлеге грантта безнең районыбызның барлык мәктәпләре һәм балалар бакчалары да катнашты дияргә була. Район этабында җиңеп чыгучы мәктәпләребез арасыннан 7 балалар бакчасы һәм 5 мәктәп бу грантка ия булдылар. Здравствуйте! Мы рады приветствовать вас в нашем детском саду. Хәерле көн, кадерле кунаклар. Исәнмесез? Сезнең игътибарга ярминкә биюен тәкъдим итәбез. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителгәч үк, Вахитов һәм Идел буе районнары мәгариф бүлеге тарафыннан һәр ай өчен аерым тематика тәкъдим ителде һәм ел дәвамында мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында бик күп матур чаралар үткәрелде. Халыкара туган телләр көне, милли бәйрәмнәр, гырыф-гадәтләр, йолалар, әлифба, Тукай, Пушкин туган көн, республика көне, халыклар бердәмлеге көне, милләт-ара шуны ныгытуга, рухи, әхлакый кыйммәтләрне үстерүгә нигезләнгән патриотик, гражданлык тәрбиясе бирүгә корылган тәрбия эше аерым системага салынган. Проект барышында безнең балалар бакчасында студиялар эшләп килде. Курчак студиясы, милли киемнәр, татар ашлары студиясы. Безнең зурлар төркемендә Курчак студиясы эшли. Әниятиләр, балалар бик яратып йөриләр аңар. Бу студияда балалар тарихи мәгълүмат алалар, бер-берсе белән аралашалар, сүз байлыгын арттыралар. Балалар бакчасында эшебезне 3 юнәлештә алып барабыз. Педагоглар, әти-әниләр, балалар белән берлектә. Проектыбыз кысаларында бик күп конкурслар узды. Дидактик уеннар, лэпбуклар, каврабуклар, ширмалар конкурслары. Без аларны һәр яңалыкны кулланып, эзләнеп, күп кырлы итеп эшләргә тырыштык. Алар арасында перфокарталар, интеллект карталар, Воскобович уеннары, терек схемалар бар. Музей халкыбызның үткәнен һәм хәзергесен чагылдыручы рухи мирас. Музейыбыз экспонатлары бик озын юллар, күп куллар аша үтеп, шушы киштәләрдә үз урыннарын алдылар. Мондагы һәр бер әйбер бай һәм тарихи әһәмияткә ия. Чөнки һәр экспонатта ата-бабаларыбызның күңел җылысы, изге хатирәләре саклана. Музейыбызның төп максаты гырыф-гадәтләрне, йолаларны саклап, буыннан буынга тапшыру, балаларга җиткерү. Грант акчасына музейыбызны җиһазлар белән тулыландырдык.
Безнең балалар бакчасында елда мавыктыргыч чаралар уздырыла. Ел әйләнәсендә без фольклор бәйрәмнәре уздырабыз. Идел буе халыкларының культурасын өйрәнү буенча фольклор фестивальләрдә катнашабыз. Милли бәйрәмнәр уздырабыз. Бүген мин сезне күңелле уеннар иленә сәяхәткә чакырасым килә. Туган телләр проекты нигезендә без бергәләп әти-әниләребез һәм тәрбиячеләребез белән матур мавыктыргыч уеннар эшләдек. Алар милли төс белән кызыклы мавыктыргыч завык белән эшләнгәннәр. Шунлыктан да алар безнең балаларыбызны үзләренә гел җәлеп итеп торалар һәм ана телебезне өйрәнергә зур тәргеш бирәләр. Без татар телендә тәрбия һәм белем бирүче бакча статусын 2017 елда алдык. 2021 Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында уздырылган бәйгедә без Алмагач мөмкинлекләр проекты белән катнаштык. Балалар белән эшләгәндә кызыклы эш алымнары кулланырга тырышабыз. Әти-әниләр белән тыгыз элемтәдә эшлибез. Бу конкурста катнашканда безгә әти-әниләр дә бик нык ярдәм итте. Без конкурста аткан акчаларга интерактив җиһазлар алдык. Ул интерактив җиһазларны шулай ук балалар белән эшләгәндә кулланабыз. Аларда туган телебезгә мәхәббәт тәрбияләргә тырышабыз. Шулай ук грант акчаларына милли костюмнар алып балаларыбызны сөендердек. Балалар ул костюмнарны бик яратып кияләр. Балалар, сез бүген миңа Фарсез Зиятдиновның Бал кырты һәм карга әкиятен ясап күрсәтәчәксез. Сез әзерме? Әйдәгез башлыйбыз. Җәйге эссе көн. Кояш кыздыра. Туган телгә мәхәббәт, милли горурлык хисләрен тәрбияләүгә нигез гаиләдә салына. Балаларга тел өйрәтүнең иң нәтиҗәле чоры мәктәпкәчә чор. Шунлыктан сабыйларны ана теленә өйрәтү буенча балалар бакчаларында ук эзлекле эш оештырыла. 2021 елда безнең 73-нче балалар бакчасы Туган як әдәбияты проекты белән грант конкурсында катнашты. Бу проектның төп максатлары беренчедән безнең балаларны күренекле Татарстан Республикасының язучылары белән таныштыру. Аларның иҗаты аша балаларда туган якка мәхәббәт тәрбияләү. Икенчедән туган телне популярлаштыру һәм белү дәрәҗәсен күтәрү. Моның өчен сыйфатлы, яхшы шартлар булдырылды. Балалар китапханәсе татар телендә сәнгатьле әдәбият белән тулыланган. Татар язучыларының әсәрләрен сәхнәләштерү өчен декорациялар һәм костюмнар алынды. Туган як музеен милли костюмнар белән байыттык. Туган телне җиңел һәм кызыклы итеп өйрәнү өчен интерактив җиһазлар алынды. Безнең 73-нче татар балалар бакчасы 2016 елда ачылды. Хәзерге вакытта безнең балалар бакчасында 160 балалар тәрбияләнә. 13 педагог эшли. Аларның күбесе югары белемле һәм беренче категорияле тәрбиячеләр. Әлеге грантны оештыручыларга үземнең коллективыма да бик зур рәхмәт. Без булдырдык. Идел ярларына нурлар сибеп, матур булып ата бездә таң. Таң шикелле, матур туган илем. Бәхет биргән җирем Татарстан. Милли тәрбия, туган телгә мәхәббәт бишектән башлана ди халык. Шуңа да балалар бакчаларында ике телне дә яхшы белгән балалар тәрбияләнергә тиеш. Полилингваль укыту заман таләбе. Ул районда балалар бакчасыннан ук тормышка ашырыла башлый. Чөнки яңа буын ил дәрәҗәсендә аралашу өчен берничә телне камил белергә тиеш. Проект «Родной язык. Народная ценность» состоит из 4 проектов. Я учу татарский, туган тел, Сталар шәһәре Мастерград и Нәни артистлар. Безнең туган тел халык байлыгы проекты 4 бүлектән тора. Мин татарча өйрәнәм, туган тел, Осталар шәһәре һәм Нәни артистлар. Осталар шәһәре проекты балаларга бик яшьли сөйләм теле аша төрле профессиялар турында аңлатма бирү, яңа технологиялар турында сөйләүне үз иченә ала. Әлеге проект 2 дәүләт телендә, рус һәм татар телләрендә язылган, һәм ул балалар бакчасының зурлар һәм мәктәпкәчә төркемнәрендә кулланыла. Проектны тормышка ашырыр өчен уңайлы мөхит булдырылды.
Безнең балалар бакчасы хезмәткәрләре тарафыннан берничә методик әсбап эшләнелде. Мин татарча өйрәнәм рус телендә сөйләшүчеләр өчен. Нәни артистлар мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен татар телен өйрәнүне үз иченә ала. Туган тел татар телендә сөйләшүчеләр өчен кулланма. Акбай һәм Мияу үзләре буйлап методик кулланма. Шулай ук логопед тәрбиячеләр өчен аерым методик кулланма, укый-укый сөйләшәбез, шигырьләр, уеннар, тизәйткечләр җыелмасы. Изумруд журналы бездә һәрвакыт ярдәмгә килә. Шушы үткәрелгән чараларның язма һәм фото җыелмасын туплап барабыз һәм әти-әниләргә күрсәтәбез. Бик җайлы җыелма булып туплана. Безнең Зөбәрҗәт исемле Идел буе районының 140-нчы балалар бакчасы 2015 елдан уңышлы гына эшләп килә. Бакчада 7 төркем эшли. Алар арасында бер төркем татар телендә тәрбия һәм белем бирә. Белем бирү процессында иң мөһим шартларның берсе профессиональ тәрбиячеләр кадрлар туплау. Хәзерге вакытта югары белемле һәм югары дәрәҗәле педагоглар 93% бездә. Балалар бакчасы эшләп килү дәврендә иҗади, актив, үз эшләрен яратучы, югары дәрәҗәдәге ярышларда катнашу өчен зур потенциал коллектив тупланды. Грантта катнашу максатыбыз ул традицияләрне һәм гореф-гадәтләрне саклау, Татарстан Республикасында яшәүче халык мәдәниятен үстерү. Бу максатларны гамәлгә ашыру өчен Туган тел халык байлыгы дигән проект барлыкка килде. Бүгенге көндә бу проект актык юл этабында. Грант нигезендә кулланган чыгымнарны тулысынча безнең максатларга туры килде. Безнең алынган әйберләр ул һөнәрләр шәһәре дигән комплектта. Балалар өчен милли татар костюмнары, балалар җиһазлары, музей витринасы, интерактив җиһазлар, такта һәм ноутбук. Тәрбиячеләрне дә укыттык. Балалар бакчасына бик әти-әниләр бик булышалар. Төрле конкурсларда катнашалар. Тәрбиячеләр бик актив, район җитәкчеләре бик каты булышып торалар безгә. Бүгенге көндә милли мәгарифкә республика күләмендә зур игътибар бирелә. Яшь буынга туган телне, әдәбиятны, тарихны, мәдәниятны өйрәтү әһәмиятле юнәлешләрдән санала. Туган тел укытучыларының статусын күтәрү, аларның педагогик тәҗрибәсен арттыру өчен оештырылган төрледән-төрле конкурслар мөһим роль уйный. Безнең балалар бакчасында стакуллар түгәрәге эшли. Онытыла барган милли традициялар ярдәмендә балаларны тәрбияләү безнең төп бурычыбыз. Әби-бабаларыбыздан калган мирас. Татар халкының милли бизәкләре үрнәгендә без менә шулай балалар белән шигәбез, матур әйберләр ясыйбыз. Татарский язык, культура татарского народа, русского народа, традиции народов Поволжья – это тема, которая была и будет для нас актуальной. Без Татарстанда яшибез, ул безнең туган җиребез. Татар теле һәм мәдәнияте тарихы, рус теле һәм мәдәнияте, Идел буе халыклары мәдәнияте тарихы безнең балалар бакчасының көн кадагындагы темалар. Шуңа да туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында үткәрелгән грант конкурсына катнашырга уйладык. Диалог языков, диалог культур, тел һәм мәдәният ара диалог дигән теманы алдык. Яхшылап әзерләндек, тырыштык һәм күреп торасыз җиңү яуладык. Әлеге проект Идел буе регионында яшәгән милләтләрнең телләрен, мәдәниятләрен саклап калуга юнәлдерелгән. Бу теманың уңышлы яклары күп, чөнки балалар бер үк вакытта берничә тел һәм халыклар тормышы, көн күреше белән танышалар. Дуслык җипләре ныгый, бер-берсенә хөрмәт арта. Әйтеп үтү урынлы булыр, безнең балалар бакчасы 2014 елдан ачылды һәм уңышлы гына эшләп килә. Бик яшь коллектив тупланды, барда креатив һәм белемле. 6 төркемдә 150 бала тәрбияләнә. Грант акчасына төрле милләт костюмнары тектердек. Тавыш көчәйтү аппаратурасы, микрофоннар, компьютерлар, өстәл уеннары, логопед укытучысы төркеменә аерым үзенчәлекле уеннар булдырдык. Бу техника телләрне өйрәнү өчен бик файдалы. Форсаттан файдаланып, грантны оештыручыларга һәм коллективыма рәхмәт сүзләре дә җиткерәсем килә. Мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларының күбесендә музейлар һәм китапханәләр эшләп килә. Музейдагы эш кораллары, киемнәр, көнкүреш әйберләре, дәресләр, тәрбия чаралары үткәргәндә менә дигән күрсәтмә әсбап булып тора. 21 елда оештырылган бу грант өчен без бик рәхмәтлебез
татар телен үстерү рәисенә, комиссия рәисенә Марат Готовичка. Ул әйтерсеңлә татар мәктәпләренең материаль базасын яхшырту ниятеннәнме, я татар мәктәпләрен яклау ниятеннәнме, менә шундый кызыклы, уңышлы һәм шундый эчтәлекле грант уйлап чыгарды. Һәм демәк инде без бу грант турында белгәч, бик теләп катнаштык. Безнең катнашыр өчен материалларыбыз да бик күп иде. Безнең мәктәп нигезендә шундый музей үзәге яшәп килә. Бу музей үзәген без күптән инде интерактив итмәкче идек. Менә шушы грант ярдәмендә без үзебезнең музей үзәге өчен интерактив панель һәм интерактив экскурсовод бук дигән шундый кырылма алдык. Без моның өчен бик рәхмәтле. Әлбәттә, бу күмәк эш, чөнки бер кеше үзенә мондый эшне күтәреп чыга алмый, ләкин директор буларак инде һәрвакытта да син коллективны алга таба яуларга алып барырга тиеш. Һәм менә идеяны биргәч, музей үзәген информацияләштерү дигән шундый яссылыкта бөтен коллектив белән без шундый зур көч куеп эш алып бардык. Хәерле көн. Сез беләсезме? Казанның 16-нчы татар инглиз гимназиясендә халкыбызның бай мирасын биючеләр барлый. Ничек кенә әле? Биредә әби-бабаларыбыздан калган гореф, гадәтләрне, тарихны сәхнәдә тыпырдап бии өйрәнәләр. 100 кат ишеткәнче бер кат күрүең яхшырак. Мин сезне биергә чакырам. Гимназиядә белем алучы укучылар һәм аларның әти-әниләре икеләтә бәхетле. Шулай булмыймы? Уку йортында Казан шәһәренең Иделбуй районындагы балалар сәнгать мәктәбе каршында оештырылган Мирас бию ансамбле эшләп килә. Бик уңайлы бит. Шул бинада балалар укый да, милләтебез, телебез дип җан атып яшәүче укытучылар күзәтүе астында ансамбльгә дә йөри. Милләт дигәннән бию ансамбленең исеме дә җисеменә бик туры килеп тора. Монда балалар төрле халык биюләре ярдәмендә чын тарихны өйрәнәләр. Максатлары бу байлыкны киләчәк буынга мирас итеп калдыру. Мин бу ансамбльне 2005 елда Казанда оештырдым. Чөнки мине Астраханьнан мәдәният министры Татарстаннан чакырып алдылар, фәнни хезмәткәре булып. Biz ekspedisiyalarga yürüp, folklor ekspedisiyaları Tatarlar kayağına yok. Astrakhan Tatarları, Sibir Tatarları, Kırım Tatarları, Ural Tatarları, Samara Tatarları, Mişerler, Tipterler, Kreşinler, Kazan Tatarları. Biz şu ekspedisiyalara bütün Tatarstan, bütün rayonlarda şu büyülerini yazdırıp algan büyülerini min turuşam şu büyülerini sahneye koyurlar. 2020 yılda Biyu Ansambline Urnek Bağlar Kollektivi diyen maktavlı isim verildi. Bugün biride 5 yaştan 16 yaşa kadar 200'den artık malay kız şüghüllene. Biyişiler il kulemindegine tügül, türlü halkara festivallerde katnaşıp zor jеңілерге layık buldu. Miraslılar Fransa, Türkiye sahnelerin dür silkitti. Miras Biyu Ansamblinin çıkışları biyu ustalığı, yukarı zevk ve ihtibarını celbedici. Okuşlarının da derslerden soň tezrek biyisileri kiler. Hacap da tügül, onların yanadan yana urlar yağısı, mirasını borgısı, onu kileşer bunlarga kaldırı üçün işlisi var mı? Biyişilerimizni yirak illerge, yirak yerlerge seyahatler gider. Oňuşlar tilikalarga. Грантлар Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән кертелде һәм тормышка ашырылды. Бүгенге менә шулар, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдә генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.